бүләген Равил Шигаповичка тапшыра. Театр сәнгатын үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Гаязкар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты Шәрәфиев Равил Шиһабулы Татарстан Республикасы алдында казанышлары өчен ордены белән бүләкләнә. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Şuna biz sport maşinası бүләгитләргә тапшырдык. Юмор хисine gelgende bu içsiz şeysiz. Bakın. Bana bir koymak kişiler layıklar. Şerefinin yumarı birden tüden тізden юмор diyor. Я вам скажу, это смотря как смотреть. Şerefinin bir de koyada. Tezi koyayken anlatmasın. По сравнению с другим, это как раз-таки в области сердца получается. Şimdi, Ravil diye, rahmet sayın. Rahmet. Sana esenlik, sağlık, разумных, женщинок. Также продолжай нас радовать. А в особенности Рушания Михайловна. Почему? Потому что ведь женщины нас любят. Показ, угроз. Нишләп без Равил Шәрәфиевне юбилей белән кутламаска тиеш? Ул Рәсәйдән халык артисты булгас, Башкортстандан да халык артисты дигән кем түгелме ул? Миңа калган Башкортстанда Равил Шәрәфиевне бигрәк нык яраталар. Камал театры килә икән дигән хәбәрне ишетеп калды инәләр, сораша башлайлар. Равил Шәрәфиев киләме икән, киләме икән? Килә дигән хәбәр таралга, билетлар сатылып китә. Nima uchun men o'lgandan so'ng teatrım yaşasın, bizning Tatarımızın tili yaşasın, urf-odatlari yaşasın, мәңгілік bo'lsin. Tilimiz, To'qayimizning tili yaşasın, to'q tilda сөйләшsin xalqimiz. Rahmat sizga.